Татар халкының язу системы бик борынгыдан килә. Мәсәлән, безнең төрки ата-бабаларыбыз инде 6-9 гасырларда руник әлифба кулланганнар. Без аны башкача әле күк төрк әлифбасы дип атыйбыз әле. Төрки әлифба төрки авызларны бик төгәл билгеләгән, язу әйтелешкә буйсынган, әлифба 38 хәрефтән торган, сүзләр арасында 2 нокталык билгесе куелган. Ислам динен кабул иткәч, язуыбыз гарәп әлифбасына күчерелгән. Гарәп язуы төрки татарларда 1000 елдан артык кулланылган. Язма мәдәниятебезнең, мирасыбызның иң зур өлеше гарәп әлифбасы яисә имләсе белән язылган. Мәсәлән, Кылгали, Сейф Сараи, Мөхәммәдияр, Шаһабетдин Мәрҗани, Габдулла Тукай, хәтта Муса Җәлил гарәп әлифбасында иҗат иткәннәр. Ул вакыттагы татар телендә гаять күп гарәп һәм фарсы алынмалары булган. Алар татар фонетикасына буйсындырылмаган булган. Кыскасы, иске имләдә язу өчен кешегә гарәп телен, бераз фарсы телен һәм иске татар әдәби телен белергә кирәк булган. 1920 елда гарәп әлифбасын яңартканнар. Кирәкмәгән хәрефләр бетерелгән, өстәмә хәрефләр өстәлгән һәм яңартылган әлифба яңа имлә дип атала башлаган. Әмма ул рәсми рәвештә 7 ел гына кулланылган. 1927 елда татар телен латин графикасына күчерәләр. Башта латин әлифбасы татар телен гарәп фонетикасыннан азат иткән. Язу татар фонетикасына буйсынган, мәсәлән, математика сүзе математика дип язылган, автор F аша, авторитет авторитет. Ничек әйтелә, шулай языла, бик җиңел. Хәтта көнбатыш мәдәниятенә якынаю башланган. Мәсәлән, иероглиф сүзе хиероглиф дип язылган. Ягъни көнбатыш телләрдән алынмалар оригиналь телгә якын язылганнар. Хәзерге телебездә башка телләрдән алынмаларны без рус фонетикасына буйсынып әйтәбез. Бу дөрес түгел, чөнки татар фонетикасы бозыла. 1934 елдан бирле латин язуын рус теленә якынайта башлаганнар. Автор авторга, Хегель Гегельгә әйләнгән. Шуңа күрә бүген дә барлык алынмалар безгә рус теле, татар теленә чит булган рус фонетикасы аша киләләр. Һәм инде 1939 елда татар теле кирилл әлифбасына күчерелә. Бу татар теленең кирилл әлифбасы белән беренче очрашуы түгел. Инде 1861 елда православ миссионеры Николай Ильминский чукындырылган татарлар, ягъни крәшен татарлар өчен яңа әлифба уйлап тапкан. Әлифбаның максаты чукындырылган татарларны ислам дине белән бәйле гарәп әлифбасы, гомумән ислам диненнән һәм мөселман татарларының тәэсиреннән чикләү. Ягъни татар теле өчен булдырылган беренче кирилл әлифба христианлаштыру, чукындыру һәм руслаштыру сәясәте белән бәйле. 1939 елда христианлаштыру булмаган, әмма Совет хакимияте тарафыннан руслаштыру һәм милләтләрне, халыкларны бердәм Совет милләтенә, халкына берләштерү сәясәте алып барылган. Татар төшенчәләре, сүзләре рус төшенчәләренә, сүзләренә алмаштырылган. Мәсәлән, иптәш урынына товарищ, сутуар урынына водород дип әйтелгән. Бу язуны дистә еллар дәвамында куллану нәтиҗәсендә аның татар теле табигатен тулысынча һәм камил чагылдыра алмавы ачыкланды. Һәм инде 90-нчы елларда хәзер аны суверенитет заманы дип атыйлар, ләкин чынбарлыкта ул федерализм заманы булган. Татарстан хөкүмәте татар теле өчен латин язуын кайтарырга теләк белдергән. Һәм 1999 елда латин графикасы нигезендә татар әлифбасын тыргызу турында кануны кабул ителгән. Яңа әлифбада 34 хәреф булган. Анда сузык авазларының белдерүче 9, тартыкларны белдерүче 25 хәреф күрсәтелгән булган. Әмма 2002 елда Рәсәйнең Дәүләт Думасы Рәсәй Федерациясе халыкларының телләре турында канунга төзәтмә керткән. Рәсәйдә булган республикаларның дәүләт телләренең график нигезе кирилл әлифбасы булырга тиеш. Нәтиҗәдә Русия Федерациясе Конституция мәхкәмәсе әлеге әлифбаны канунсыз дип таныган. Бүген рәсми рәвештә Русия Федерациясендә татар теле кирилл әлифбасына нигезләнә. Әмма безгә үзара латин язуын кулланырга беркем дә комачауламый. Әлбәттә, кануннар чыгарганда без латин графикасын куллана алмыйбыз. Ләкин кануннар чыгарганчы безгә латин әлифбасын үзара популярлаштырырга кирәк. Һәм инде аннары кешеләрнең күпчелеге латин әлифбасында язса, Дәүләт Думасы яисә башка дәүләт хезмәткәрләре хәлне үзгәртә алмас.
Һәм инде дөресен әйткәндә, дәүләт органнары бөтен милләткә ничек язарга, ничек укырга, ничек сөйләшергә боера алмый. Федераль дәрәҗәдә татар телен үстерү мәсьәләсе көн тәртибендә юк. Хәтта киресенчә, татар теленә зыян китерә торган карарлар чыгарыла. Шуңа күрә без аңларга тиешбез. Татар теле безнең милләт мәнфәгате һәм аның киләчәге бездән генә тора. Без хәзер өйрәнә торган әлифба 2012 елда Татарстан Республикасы Дәүләт Шурасы тарафыннан кабул ителгән. Ягъни ул мин уйлап тапкан нәрсә түгел, ул рәсми кабул ителгән әлифба. Иске латин әлифбасы белән чагыштырсак, и һәм ң хәрефләре генә үзгәргән. Апостроф әлифбада аерым урын алмаган, ул һәмзәне һәм нечкәлекне белдерүче буларак бары орфографиядә генә исәпкә алына.